туған негізгі хат өтінді. Ол бетінде зор бақытына нихаят деп айтам, чөнки бұл көптен зарығып кеткен мезгілдері, зарығып кеткен мақсатлары мен қатырғанына ишеттер түрлі себеплер, объектив, субъектив себеплер арқасында ендері бұл тұрмыш қашты. Бүгін нихаят тұрмыш қашты. Оны рәсми рәвештә тұрмыш қашты. Шуңа күрә үзем дә бик бәхетлемен. Егердә менә тамашачыларыбыз турын тоқым зарып кеткен икән, менә нихаят белән законы сәхнәдә күренәчәк. Журналистер инде күп рольләр. Қазір енді яшөспір жігітлеріне, яш жігітлеріне ойнап болмас уақыт өткендір. Ләкин драматургия біз драматургия бәйлешіма көрі. Негіз драматургия туры келер. Мен драматурглардан күшті әсерлер кітабын бәтті әр вақытта күшті. Жидді әсерлер кітабын, қатта саяси әсерлер кітабын. Недір мына шол тегіз социал пахливандай шундай рольлер башкарасы килә әлбәттә. Ничек булыр? Без азат кеше түгел, безгә роль бирә. Режиссер шуны башкара тырышабыз. Әмма ләкин өмет зурдан. Юк, анда контракт минем тукталды. 2 сезон уйнадым мин анда. Үзем өчен бик файдалы дип уйлыйм, чөнки иң беренче чиратта бу бик драматургиядә катнашты. Мин Шалом Алейховның скрипачына кереш дигән әсәрендә ул минем өчен миңа калса зур мәктәп бирде. Яңа нидер сулар ачылды минем. Ичке дөньяның яңа юнәлешләре бәйдә булды. Үзенә күрә бер зур планка дип саныйм үзенә. Шуңа күрә инде нидер яңа тамашачы белән очраштым сәхнәдә. Бөтенләй башка тамашачы, әлбәттә, башка реакция, башка мөнәсәбәт, башка труппада да башка артистлар. Шуңа күрә бөтенләй икенче төрле. Ләкин аны һәр нәрсә дөньяда әгәр дә ул үзенең ичке дөньяны байыта икән, ул файдага калса.